Наил Хөснулла улы Хәмидуллин соңгы ун ел гомерен Татарстан Республикасының Татар-башкорт милли спорт көрәше федерациясенең башкарма директоры булып зур хезмәт куйган шәхес. Ул 1949 нчы елның икенче гыйнварында Саба районы Алан-Елга авылында туа. Саба урта мәктәбен тәмамлагач, Казанның химия-технология институтын кызыл дипломга тәмамлый һәм тормыш дәверендә республиканың янгын сүндерү өлкәсендә югары урыннарында хезмәт итә. Ун ел Татарстан Республикасының Динамо физкультура-спорт җәмгыяте рәисе булып эшли. Аның хезмәтләре дәүләтебезнең күптөрле мактау билгеләре белән бәяләнгән. 2010 нчы елның 29 ноябрендә Наил Хөснулла улы Хәмидуллинның 62 яшьтә йөрәге тибүдән туктый. Чын полковник, көрәшче, бик күп спорт төрләрен үз итүче, нык җилкәле гаилә башлыгы, туган ягын сөюче Наил Хәмидуллинның тормышы бүгенге көн яшьләренә үрнәк булып тора. Аның истәлегенә бер минут тынлык игълан итәбез. Рәхмәт. Әлеге ярышка килгән хөрмәтле кунаклар белән таныштырып үтергә рөхсәт итегез. Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Рәхимҗан улы Закирҗанов. Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары һәм башкарма комитетының аппарат җитәкчесе Марат Рәшит улы Кәримов. Татарстан Республикасының Көрәш федерациясе башкарма директоры, СССРның спорт остасы Рауил Гарифулла улы Хәйруллин. Марий Эл Республикасының Көрәш һәм билбау көрәше федерациясенең рәисе Наил Нургали улы Галәветдинов. Татарстан Республикасының атказанган спорт остасы Нәҗметдин Җамали улы Җәләлиев. Наил Хәмидуллинның бер туган энесе, подполковник Раил Хөснулла улы Хәмидуллин. Наил Хәмидуллинның бер туган энесе, Муса Җәлил Бөтенрәсәй турниры призеры Фидәил Хөснулла улы Хәмидуллин. Шулай ук Наил Хәмидуллинның бер туган энесе, Муса Җәлил Бөтенрәсәй турниры призеры Данил Хөснулла улы Хәмидуллин. СССРның спорт остасы Наил Хәмидуллинның авылдашы Наил Нотфи улы Фәйзрахманов. Наил Хәмидуллинның авылдашы, туганы, Шекше Сабантуеның алыштыргысыз Сабантуй батыры, Алай гына да түгел, төрле шәһәрләрдә үткәрелүче көрәш буенча ярышларда беренчелекне бирмәүче Газинур Зиннур улы Мөбарәков. Шулай ук безнең арада Наил ага Хәмидуллинның бертуган сеңелләре, аның бертуганнары, аның якыннары һәм авылдашлары да бар. Рәхмәт бик зур. Хәзер инде без сүзне Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Рәхимҗан улы Закирзяновка бирәбез. Рәхим итегез. Хөрмәтле Наил Хуснулловичның туганнары, якыннары, дуслары, хөрмәтле көрәшче җегетләребез, монда тантанада катнашучылар. Рөхсәт итегез сезне, Рәис Нургалиевич, Миннеханов Саба район башлыгының сәламнәрен җиткерергә, сезгә саулык-сәламәтлек, матур тормыш һәм уңышлы стартлар теләп калабыз. Наил абый менә инде әйтеп киттеләр монда, шунда да безнең инде 2010 елда вафат булды. Менә инде тормыш бара, 9 ел үтеп киткән. Без бу турнирны инде 9 мәртәбә Алып барабыз. Беренчедән, сезгә шушы турнирга килгән командаларны мин карап торам. 13 команда. җыелып килгәнсез. Бик зур рәхмәтләр җиткерәм. Сезгә инде матур иттереп көрәшеп, аның чын безнең Наил абый көрәшне бик ярата торган кеше. 10 ел буе менә башкарма комитетының җитәкчесе булып та эшләде федерациянең. Сез чыннан да матур көрәш күрсәтеп, аның тагын инде бер истәлеге булып торды дип уйлап калам. Барыгызга да якынлашып килә торган яңа еллар белән котлыйм. Барыгызны да исәнлек, саулык, тазалык, әйбәт кенә җегетләр. Сез әле кайсыларыгыз укуларыгызны дәвам итәсез, нәтиҗәле укулар һәм инде эшли торган җегетләребез булса, аларга әйбәт хезмәт хезмәтләр теләп калам. Аларга каршы яшел сөлге көрәшчегә кисәтү монда күтәрү булмады, атып булмады, күтәрмичә аркага ятты. Өчкә, өчкә өч булды. Өчкә өч. Вакыт инде. Әлегә исәп өчкә өч. Аяк салган өчен яшел сөлге көрәшчегә кисәтү бирелә. Бер балл туктатабыз. Алар районы белән шесте чемпионатында Биектаудан Мухаммадин Артур. Мухаммедҗанов Аяз. Башка яткан өчен кисәтү бирелә. Бер балл. Галиев Фархат. Зиядебез ике балл. Исәп дүрткә ноль. Күрсәтү бирелә. Исәп бишкә ноль. Беренче урында Мингалимов Фатхулла. Келәмгә чакырдылар. 65 килограмм Садриев Данис авиатөзелеш. Аяк салган өчен яшел сөлге көрәшчегә кисәтү бирелә. Бер балл туктатабыз. Алар районы белән шесте чемпионатында Биектаудан Мухаммадин Артур. Мухаммедҗанов Аяз. Башка яткан өчен кисәтү бирелә. Бер балл. Галиев Фархат. Зиядебез ике балл. Исәп дүрткә ноль. Күрсәтү бирелә. Исәп бишкә ноль. Беренче урында Мингалимов Фатхулла. Келәмгә чакырдылар. 65 килограмм Садриев Данис авиатөзелеш. 75 килограммда финал. Зиядебез ике балл. Галимов Язгынов. Безнең бу үлчәү категориясендә өченче урында Фатхуллин Айнур калды, Татарстан. Кисәтү аркасында Кырачы яшел көрәшчегә 2 ноль. Бу пардан соң әзерләнә тора Хакимов Ринат, Кукмара, Ахмадуллин Булат, Саба. Егетләр, монда явный зацеп булды. Зацеп булды. Яшел сөлгеле көрәшчегә кисәтү. Дәвам итәбез, Роман. Илдар Хәмидов беренче өстәлгә килүегез сорала. Алып Әле чиста. Чиста җиңү яулады Садриев Барыс. 55 килограмм финал. Мухаммадиев Артур Биектау, Зарипов Ранис Балтач. Исәп 2-гә 1. Аркасына яткан кызыл сөлгеле көрәшче кисәтү. Кызыл сөлгелегә басты. Исәп 4-кә 4. Егетләр молодцы, тренировкаларга йөриләр. Бик, менә, бик матур алым. Ике баллы бросок һәм кисәтү. Дүрткә ноль исәп. Сабалар әзерәк кычкырып болеть торабыз Кәрим өчен. Дүрткә ноль исәп. Нәтиҗәсе түгел. Безнең алдагы Бәяләү залында все туктатабыз. Бишкә ноль исәп белән Газизов Кәрим җиңү яулый. Кул чабабыз. Аркага каршы яшел сөлгеле көрәшчегә кисәтү монда күтәрү булмады, атып булмады, күтәрмичә аркага ятты. Өчкә, өчкә өч булачак. Өчкә өч. Вакыт инде. Әлегә исә безнең өчкә өч. Менә безнең Алшар Бер балл. Ике дә. Бу хәлне бар. Сүз сорап биргән юк, алып киләм мин. Инде менә бу Калай Республика призеры. Бер балл кисәтү. Ә бу бара Шәйхисам безнең Türkiye Türkiye şöyle oynamalar ve aldığında sonuçta bir kişi görüştüğünü yapacaktı. Teşkil Zalim Kurbanı Bunda Değerli zamanlar, Zerbanlı gibi yaşasını karşıda. Bir yaşasın. Bunda arkada yaptı, kızıllar kısaldı. İşte işte. Değerli bir bal. Arkadaşım. Evet. İki bal. Туктатабыз. Көрәшчеләр уртага. Сигезгә өч исәбе белән безнең яшь сөргеле Аркага каршы яшь сөргеле көрәшчегә кисәтү монда күтәрү булмады, атып булмады, күтәрмичә аркага ятты. Өчкә, өчкә өч булачак. Өчкә өч. Вакыт инде. Әлегә исә безнең өчкә өч.